тигән, ахирет эшләренә инам тигән. Ходай кисер тигән менән эш бетмәде, иман шартын өйрәнмәгә Иван тигән. Алдыбыздан киткәне юк хәүеф-хәтәр, был халык белә торып гафил ятар. Гафләттән уяну юк, оялу юк, караваннар үтеп ятыр катар-катар. Гыйбрәттәр күз алдында күреп ятыр, кулы менән кансы адәмде күмеп ятыр. Күп күрде кабер казган егетләрде, араһында уен көлке тулып ятыр. Ни файда ах ыргандан үлгәндән һуң, эш үтеп гүр газабын күргәндән һуң. Алланан куркау тигән кайда калды, зар илар урындарда көлгәндән һуң. Әдәме был замандың булды шундай, яман халкы менән халык хистә уңмай. Дин ягына һис кем артык күңел куймай. Дөньяга зирәклеге Әфләтундай, яхшылар хактан күңел аудырмаган, яманга Ходай рәхмәт яудырмаган. Иң әүвәл паклау кәрәк истен керен, истә тулып ятмаһын гафык ирен. Ах, дарига, ис таларһын, булмаһа, файда бирмәс коры белән. Белгән казак та бар, нугай да бар, иң әүвәл гыйлемеңде уңайлап ал. Китапты, фәрештәне, пәйгамбәрне, коры атын белү менән ни файда бар? Гыйлемеңдең емешен күрә алмагас, иман шартын күрүдән ни файда бар?